Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаху вахдаху ла шарика лах. Ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алян наби. Я айюхаллазина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Бөтен дөньяларны, бөтен галәмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаху ва тааля хәмд сәнбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләрдән чыккан сафа шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать инде менә бер ел үтеп бара. Берничә көннән соң яңа ел башлана. Инде без әлбәттә гыйбадәт эшләребезне һиҗри ел буенча алып барабыз, ай елы буенча алып барабыз. Ләкин инде мондый дөньяви тормышны күбесенчә инде милади елы, шул кояш елы буенча алып барабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, җәмәгать, "Ваҗална ләйлә ван-нахара аятайни". Без ди төнне һәм көнне ике аят, ике могҗиза иттереп ясадык. Фамахауна аятул ләйли ва җаална аятун нахари мубсиратан. Һәм ди төнге өлешне без күренми торган иттереп могҗиза кылдык. Һәм ди көн, көннең өлешен без яктылык иттереп могҗиза кылдык ди. Литәбтәгу фадлан мин раббикум. Ни өчен? Шулай Аллаһ Тәгалә кылды, төнлә белән караңгы, көндез якты. Сез ди Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтләрен табыр өчен. Төнлә белән ял итеп алабыз, йоклап алабыз, көч җыеп алабыз. Көндез вакытта инде эшлибез, тырышабыз. Икесе дә кирәк. Төнлә белән генә яшәп булмый, һаман йоклап кына, мәсәлән, һәм көндездә генә яшәп булмый, йокламыйча. Икесе дә кирәк Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтенә ирешү өчен. Валита'ламу гадада синин. Һәм икенче сәбәп ди Аллаһ Тәгалә, сез ди шул елларның үтүен күрер өчен. Санап барыр өчен елларны вал хисаб ва кулла шайин фасалнаху тафсила. Һәм һәрбер нәрсәне ди без сезгә тафсил иттереп аңлатып бирдек. Нечкәлекләр белән бөтенсен сезгә Аллаһ Тәгалә ди аңлатып бирдек. Аннары Аллаһ Тәгалә икенче аятта шул дәвамында әйтә: "Ва кулла инсанин алзамнаху таираху фи унукихи". Һәм ди һәрбер кешегә аның гамәлен муенына элеп куйдык ди Аллаһ Тәгалә. Һәрбер кеше үз гамәле белән йөриячәк. Менә Аллаһ Тәгалә көн бирде, төн бирде. Бер-берсенә алмашынып торалар. Нигъмәтләр бирде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә ди, шул эшли торган гамәлләрегезгә, гамәлләрегезне сезгә бәйләп куям ди. Бер кемне дә сылтап булмый аннары. Мин моны эшләдем, чөнки теге кеше миңа шулай әйтте. Мин моны теге теге кешегә ияреп эшләдем. Бу минем хатам түгел, бу минем гөнаһым түгел. Менә миңа күрше чакырган иде, менә миңа туган әйткән иде, менә миңа фәлән-фәлән кеше әйткән иде дип, мин шуңа күрә ул эшне эшләдем. Яки шуңа күрә ул эшне эшләмәдем. Намазларны укымадым, уразаны тотмадым. Менә миңа шулай начальник әйткән иде шуны эшләмәскә дип. Беркем дә алай әйтә алмый, ди Аллаһ Тәгалә. Һәрбер кешенең гамәле үзенең булачак муенына эленеп куйган. Һәрбер кеше үзе җавапны бирәчәк үзе гамәле өчен. Ва нухриҗу лаху яумал кыямати китабан ялкаху маншура. Әле дә кыямәт көнендә без һәрбер кешегә үзенең китабын бирербез ди. Гамәл китабын бирербез ди. Һәм шуны ачып, аннары ди укый ала ул, белә ала, Аллаһ Тәгалә нинди ул, аланың шул кешенең гамәлләре үзе белә ала ди ул кеше. Һәм инде шуңа күрә менә җәмәгать бу ел безнең үтте. Төрле хәлләр булды инде һәрберебезнең. Авыр заманасында булды, яхшы заманасы да булды. Бер авыру хәлләр булды да, терелү хәлләр булды да, вафат булды да туганнарыбыз, якыннарыбыз төрле хәлләр булды җәмәгать. Һәм инде менә хәй яңа ел башлангач, без инде менә шул яңа елны яңа көч белән, яңа ниятләр белән, теләкләр белән башларга кирәк. Чөнки иң кыйммәтле нәрсә Аллаһ Тәгалә каршында ул вакыт. Вакыт ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге, Аллаһ Тәгалә мөгъҗизасы һәм ул иң кыйммәтле нәрсә. Аны берничек тә кайтара булмый җәмәгать. Сәламәтлекне кайтара була, мәсәлән, кеше авырып китте дә, дару эчте дә һәм инде сәламәтләнде. Акчасын кайтарып була. Кеше акчаны югалтты, эшләде, тырышты берничә вакыт, яңадан акчасы килеп чыкты. Ләкин үткән вакытны берничек тә кайтарып булмый. Вакыт үтте икән, булды. Аның инде мөмкинчелекләр ябылды бу вакытның. Хәзер яңа вакыт килде. Яңа мөмкинчелекләр белән. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә вакытның кыйммәтлеген күрсәтер өчен күп-күп аятләрдә вакыт белән ант итә. Вәл фәҗр. Шул таң ату белән ант итәм ди Аллаһ Тәгалә. Вәл ләйли. Төн белән ант итәм ди Аллаһ Тәгалә. Һәм шундый аятлар Коръәндә әз түгел. Кая Аллаһ Тәгалә вакыт белән ант итә, безгә шул вакытка игътибар булыгыз дип. Һәм хәтта аерым бер сүрә бар, Гаср сүрәсе аның турында. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәл аср" Мин вакыт белән ант итәм ди. Иннал инсана лафи хуср. Дөреслектә һәрбер кеше ди хәсрәттә. Һәрбер кеше хәсрәттә. Илләлләзина аману ва амилус салихати. Мәгәр кемнәр хәсрәттә түгел? Кем иман китерде? Ва амилус салихати изгелекләр кылды. Ва тавасау бил хакки һәм хакыйкатькә чакырды. Ва тавасау бис сабр һәм бер-берсен васыять, насихат итеп сабырлыкка чакырды. Менә шул дүрт әйберне эшләгән кеше ул инде хәсрәттә түгел. Шул дүрт әйберне эшләмәсә, андый кеше Аллаһ Тәгалә әйтә, иннәл инсана ләфи хуср. Дөреслектә кеше һичшиксез хәсрәттә ди Аллаһ Тәгалә. Бер җөмлә, җөмләдә берничә теге шундый тәкид дигән мәгънә, көчәйтү мәгънәсе. Берничә урында, бер, бер җөмләдә. Һичшиксез алай дип Аллаһ Тәгалә безгә ант итә. Һәм инде җәмәгать Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, нинди җирләргә һәм күкләргә һәм тауларга әманәтне тәкъдим иттем ди. Фәәбәйнә, алар ди, каршы чыктылар. Юк, без бу әманәтне үзебез эсебезгә алмыйбыз. Без куркабыз ди андый нәрсәдән, курктылар ди алар. Һәм кеше үз өстенә ул әманәтне алды ди. Фәхәмәләхул инсану. Кеше аны ди үз өстенә алып, ул әманәтне алып китте ди. Менә без җәмәгать Аллаһ Тәгалә каршында менә бу әманәт өчен җаваплы. Менә шул динне тоту, менә шул динебезне тарату, кешеләргә аңлату, шул Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсәне эшләү, тыйган нәрсәдән тыелу. Бу безнең җаваплыгыбыз. Һәм менә ел саен без нишлибез? Бөтен теге килешүләрне яңартабыз. Каядыр менә эшләгәндә, нишләгәндә безнең ел саен яңа килешү төзибез без. Эш урынында манда бүтән бер өлкәдәме? Менә монда да шулай җәмәгать. Менә яңа ел башлана, күңелебездә без шул килешүне Аллаһ Тәгалә белән яңартып куйык. Үткән елда эшләгән гөнаһлардан, шундый хаталардан тәүбә итик. Я Раббым, гафу ит мине шул гөнаһларымны дип, Шул үткән елда буш үткәргән вакытларны искә төшереп, бу елда ул хаталарны кабатламыйк. Үткән елда бәлки кирәкмәгән нәрсәләр, эшләр эшләгәнбез. Менә карадык, аның бернинди нәтиҗәсе юк икән ул эшләрнең. Туктале, менә яңа ел башлана, яңа елда мин күбрәк шул изгелекләр кылып, күбрәк гыйбадәтләр кылып, күбрәк менә шул гыйлем юлында булып дип, инде менә шулай күңелләрдә булган ниятләрне, теләкләрне яңартыйк. Менә бу әманәтне Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән әманәтне без инде дөрес иттереп алып барыйк, җәмәгать. Һәм ул вакытта, иншалла, инде хәерле нәтиҗәгә ирешербез һәм инде ахирәттә дә Алла бирсә җәннәт әһелләреннән булырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итер. Баракаллаху лана ва лакум фил Куръан азим нафана ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуа джаваду карим ва самиуд дуа.